Bismillahirrahmanirrahim. Bugun сөйләшергә теләгән идек мәчетләр хакында. Менә иманлы булган кешегә, мусульман булган кешегә, гомумән татар кешесенә дип әйтик, мәчетнең орны ул күңелнең түрендә дип әйтик. Һәрбер кеше, иманлы булган кеше, инде мусульман булган кеше мәчетне ярата, намазлы кеше булса, ул атнага иң азы дигәндә bir мәртәбә мәчеткә бара. Хәтта әйтелә, мәчетләр Бәйтулла дип. Мәчет ул Аллаһның йорты. Менә мәчеткә барганда, мәчеттә булганда, без үзебезне дөрес иттереп тота белергә тиешбез. Мәчеттең дә тәртипләре бар, таләпләре бар анда булуның. Менә шулар хакында бераз кыскача гына әйтеп китәсем килә. Әлбәттә, берәр кеше хәтта кунакка бара торган булсак, без бит инде дәрәҗәлерәк кеше булса, матур киемнәребезне киенеп, хушбуйлар сөртенеп, шундый матур булып барырга тырышабыз. Мәчеткә килгәндә Аллаһ йортына барганлыкны онытмыйк, Аллаһка кунакка барганлыгыбызны онытмыйк, һәм инде мәчеткә барыр алдыннан үзебезне әзерләп куярга тиешбез. Мәчеткә килер алдыннан без гөселле булырга тиеш. Шулай тырышырга кирәк мәчеткә барганда тәһарәтле булып бару. Мәчеткә барган вакытта төрле исләр, тәмсез, яман исләр бездән килергә тиеш түгел, сарымсак яки суган ашамарга түгел мәчеткә барыр алдыннан. Киресенчә, хушбуйлар, тәмле исләр сөртенеп, матур киемнәребезне киеп, әгәр хатын-кызлар булса, инде гаврәтләрен томалап, озынрак киемнәрдән, яулыклардан мәчеткә барырга кирәк. Мәчеткә килеп кергәч, мәчеткә керер алдыннан күркәм санала уң аяктан керү һәм мәчеткә кергәндә махсус дуга бар, шул дуганы укып керү күркәм санала. Шулай ук мәчеткә кергәндә без аяк киемнәребезне салып керәбез, чөнки мәчетләр чиста, пак булырга тиеш. Аяк киемебезне салдык икән, бөтен мәчетләрдә дә аяк киеме куя торган киштәләр бар, шул киштәләргә матур иттереп аяк киемнәребезне куябыз. Мәчеткә килеп кергәч, әгәр кешеләр намаз укымый торган булсалар, ягъни Коръән укымый торган булсалар, буш булсалар, ул вакытта без аларга «Әссәламу алейкум» дип сәлам бирәбез, исәнләшәбез. Әгәр дә инде намаз укый торган булса, Коръән укый торган булса, белем ала торган булсалар, ул вакытта аларга сәлам бирмибез. Һәм шундый тагын күркәм гадәт бар, мәчеткә кергәч, утырганчы 2 рәкәгать мәчет намазы уку. Әлбәттә, әгәр дә хутбә сөйли торган вакыт булса, вагаз сөйли торган вакыт булса, ул вакытта укымыйбыз, утырып вагаз тыңлыйбыз, хутбә тыңлыйбыз. Ә инде буш булса, вакытыбыз әле азанга хәтле күпмедер вакыт булса, ул вакытта 2 рәкәгать мәчет намазын укыйбыз. Һәм мәчеткә килеп кергәч, игътибарлы булырга, әгәр дә алгы сафлар буш икән, алгы сафларга кереп утырабыз. Әгәр дә шундый алгы сафлар буш түгел икән, кайсы сафлар буш, шул сафка керәбез. Игътибарлы булсак иде, әгәр дә без инде эштән килдек икән, намаздан соң кайдыр ашыгабыз икән, тизрәк чыгып китәргә кирәк булса, ул вакытта алгы сафларны алмасак иде, арттагы сафкарак басып, намаз беткәннән соң тизрәк чыгып китәргә, кешеләргә комачауламаска. Менә бу да бик зур таләп, намазга кергән вакытта кешеләр өстеннән атлап, кешеләргә комачаулык китермәү. Һәм инде мәчеткә кергәндә, мәчеттә булган вакытта, әгәр кемдер намаз укып тора икән, намаз укып торучының алдыннан узып китмәү.